Дүсмәт җирлегендә шундый тарихи вакыйга 100 еллык мәктәп тарихы булган Дүсмәт авылында капиталь төзекләндерүдән соң мәктәбебез ачыла. Без президенты инициативасы белән төзелгән мәктәпләрне төзекләндерү программасы нигезендә безнең мәктәп теләкле шушы исемлеккә һәм менә рәхмәт төзүчеләргә, җитәкчеләргә һәм дәгән коллективка 57 миллион акча бүленгән иде. Шуның 11 миллионы җиһазга. Инде бөтен җиһазлар белән тәкъмин ителде мәктәп. Инде хәзер тырышып укырга, зур уңышларга ирешергә. Мин дә үзем ерак 2005 елда шушы мәктәпне бетергән идем. Инде бу мәктәбебез безнең 1985 елда төзелгәннән соң моңа бер нинди дә ремонт кермәде. Районыбызда шушылай иттереп тагын 10 мәктәп ремонтланачак. Алары музейга